أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхану Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Тоткан уразаларыбызны Аллаһ Субхану Тәгалә ихластан кабул итеп, тиешле әҗер-савапларын насыйп итсен. Инде Гыйбадәт Исламиянең мәчет һәм җәмәгать дигән бүлегендә фарыз намазларны мәчеттә җәмәгать белән уку сөннәт булып тора. Өйдә җәмәгать булып укылган намазда Җәмәгать савабы бар, мәчет савабы юк. Ягъни мәчеттә сөннәт, мәчетнең әҗер-савабы, мәчеттәге җәмәгатьнең әҗер-савабы бер төрле булса, өйдәге җәмәгать белән укысак, җәмәгать намазының савабы бар, ләкин мәчет савабы юк дип билгеләнә. Ни өчен? Чөнки мәчет Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең кушылуы буенча на Коръән аятендә дә берничә аятьтә искә төшерелә, Әл-мәсаҗиду лилләһ, мәчетләр алар бары тик Аллаһ Тәгаләнеке генә, бары тик Аллаһ Тәгалә генә искә алына мәчеттә. Анда Аллаһ Тәгаләдән башка бер нәрсә искә алынмый. Чөнки өйдә башкачарак әҗер-савабы әзрәк булуының күрсәткече яки башка җирдә укуның әҗер-савабы әзрәк күрсәткече нәрсәдән? Мәчет Әл-мәсаҗиду лилләһ. Бары тик Аллаһы Тәгалә. Башка бер нәрсә эшләнелми анда. Анда алыш, сату алу да юк, анда ниндидер башка төрле эшләр дә юк, дөнья эше дә юк, бары тик, бары тик дин, бары тик Аллаһы Тәгалә турында гына сөйләнелә, гыйбадәт кенә кылына. Шуңа күрә, кабат-кабат әйтәбез, мәчеткә кергәч, бөтен дөньяны, дөньядагы булган бөтен пычраклыкны тегендә мәчеткә кергәнчә үк ташлап калдырабыз да, шулай ук инде Монда кергәч, иншаллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә турында гына булырга тиешле. Кергән вакытта уң яктан атлап кереп, шушы доганы укып кую бер мөстәхәб булып тора. Аллаһумма фтах ли абуаба рахматика ваншур галәйя хазаина рахматика. Ягъни, әй Раббым, миңа рәхмәт ишекләреңне ач һәм рәхмәт хәзинәләреңне ач дип керәбез. Мәчеттән чыккан вакытта инде сул аяктан атлап чыгу һәм тагын түбәндәге доганы уку мөстәхәб булып тора, Аллаһумма инни әсәлүкә мин фазликәл газыйм. Я Раббым, дөреслектә дә, хакыйкатьтә дә мин синнән олы фазиләт һәм рәхмәтеңне сорыйм дигән мәгънәне аңлата. Керү һәм чыгу әдәбе. Ни өчен әнә рәхмәт ишекләреңне ач дип керәбез, рәхмәт хәзинәләреңне ач дип керәбез дә, әгәр дә монда кереп дөнья белән мәшгуль булып утырсак, үзебезне әллә кемгә санап, һаман дөньядан аерыла алмасак, нәфсебезгә буйсынып, ниндидер бер дөньяви, пычрак сүзләр, кабахәт нәрсәләр белән шөгыльләнсәк, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен без үзебезгә ала алмабыз, Алла сакласын. Чыккан вакытта да фазыйләтеңне бездән аерма, олы булган фазыйләтеңне бездән җырагайтма, я Раббым, дибез. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгаләнең фазлы һәм рәхмәте белән генә без җәннәткә керә алабыз. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын таба алабыз. Мәчеткә кергәч сөннәт намазы укылмаса, әгәр дә инде сөннәт намазы укылмый торган булса, ул вакытта ике рәкәгать намаз, тәхиятел мәчет намазы укып кую мөстәхәб. Моны бүгенге көндә безнең ваҗиб дәрәҗәсенә күтәрүчеләр бар. Мәчеттә әгәр дә бер халык тупланган икән, вәгазь сөйлиләр икән, мәсәлән, яки монда Коръән укыла икән, ул бөтен халыкка укыла дигән сүз, яки инде намазның, мәсәлән, өйлә намазының сөннәте башланган инде. Бу очракта бу ике рәкәгать төшеп кала. Бу мөстәхәб гамәл ул. Ул нәфел намазы, аны ваҗибка күтәрергә ярамый. Монда кайбер вакытта вәгазьгә чыгасың да, каршыңа килеп басып, Михраб каршына килеп басып, ике рәкәгать нәфелне укыйлар. Бу михраб Аллаһы Тәгаләнеке ул. Анда бары тик билгеләнгән кеше генә басып тора ала. Михрабка керә ала. Имам, халык билгеләп куелган имам гына яки инде югары дәрәҗәдәге шушы билгеләнгән бер олы бер шәех, бер ниндидер рухани бер тәрбияче. Башкасы юк. Башка кеше бу михраб, шушы михраб Аллаһы Тәгаләнеке. Кайбер вакыт килеп, монда шушы нәфелне үтәргә тырышалар. Нәфелне үтәргә, мәсәлән, мәчеттән керү белән, Аллаһумма, нәрсә дибез әни, ифтах абуабыр рахмәтика дип атлап кердек тә, атлап кергәннән соң мәчет санала. Кайсы җиренә басып ике рәкәгать намазыңны укый аласың, укы. Ләкин шуның кадәр ара килеп, Монда инде михраб каршына басып, ике рәкәгать нәфелне, мөстәхәб булган гамәлне үтәү дөрес булмас. Бу бик ялгышлык һәм аны ваҗиб дәрәҗәсенә күтәрергә ярамас. Шулай ук инде, әгәр дә инде мәчет эчендә әдәпле, тыйнак утыру, зикер-тәсбих әйтү, тәүбә-истигъфар, дога кылу белән шөгыльләнү, Коръән яки дини китап укып утыру, вәгазь сөйләү яки тыңлау, гыйлем өйрәнеп яки башкаларга өйрәтеп утыру мөстәхәб. Әгәр анда бу кеше кемнәргә кагыла? Гыйлем өйрәтү, вәгазь сөйләү, бу кемнәргә кагыла? Бу, әлбәттә, биредәге билгеләнгән, вазыйфаланган кешеләргә. Бөтен кеше керде дә, бөтен кеше шушылай укытам, мин тегендә вәгазь сөйлим дип әйтә алмый. Чөнки мәхәллә билгеләнгән. Мәхәллә мәчете бар һәм инде без аны беләбез, юл мәчетләре дә бар. Юл мәчетләре бары тик кереп намаз укыр өчен. Аермасы нәрсәдә? Мәхәллә мәчетендә бер генә җәмәгать намазы була. Юл намаз ниләрендә калганнары ничек укый? Калганнары җәмәгать белән укымый, берән-сәрән укыйлар намазны. Халык, мәхәллә җәмәгате укып бетергәннән соң, икенче тагын бер кешеләр кереп, дүрт-биш кеше кереп, тагын бер җәмәгать ясадылар исә, бу катгый мәкрух. Ни өчен? Мәхәллә халкы, кара әле намаз укылмаган икән, бу дөрес булмаган икән дип ялгышмасын, мәхәллә бүленмәсен өчен, өммәтебездә таркаулык, бүленү килеп чыкмасын өчен. Ләкин юл өстендәге мәчетләр, ансы инде кереп, күпме кеше, күпме бар, күпме җәмәгать кереп укыса да, ансы рөхсәт ителә. Ләкин вәгазь сөйләүләр, гыйлем өйрәтүләр анда да вазыйфаланган кешеләр генә билгеләнгән. Чөнки югыйсә анархия була. Анархия нәрсә? Фетнә дигән сүз. Фетнәне нәрсә ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә? Әл-фитнәтү әшәддү минәл катли. Кеше үтерүдән дә кабахәтрәк шушы хаос, фетнә, шушы анархия. Шулай ук инде суган, сарымсак һәм торма, ачы торма ашаган килеш мәчеткә керү һәм анда дөнья эшләрен башкарып, кирәкмәгән сүзләр сөйләп, көлешеп утыру мәкрух. Суган, сарымсак, әче торма нәрсәгә дип әйтәләр кайбер кеше. Әче тормадан да ис килә. Ул гына түгел. Тәмәке тартып, тәмәке исе килә торган. Яки инде ниндидер бер кабахәт ис, җуынмаган, ниндидер пычрак исләр килә, начар, ниндидер бер сасы исләр белән мәчеткә керү бик зур мәкрух, чөнки кеше монда бәйрәмгә килгән кебек килә, Аллаһ Тәгалә белән мөгамәләгә керергә килә. Шуңа күрә син башка кешегә бер рәнҗетү булдырдың исә, ул вакытта Алла сакласын. Шулай ук дөньяви эшләр дә башкарылмый. Дөньяви эшләр башкарылмый дигән сүз бүгенге көндә Телефон булганга күрә, шушында утырып, телефоннарын ачып, телефоннан үзләренең бизнеслары белән телефон буенча сөйләшеп утыралар. Бу шушы дөньяви эшләр башкарылмый дигән төшенчәгә керә. Мәчеткә кергәч, нәрсәгә телефон карап утырырга? Җомга көнне карыйбыз, җомга көнне вәгазь сөйли, кеше хөтбәгә чыккан, хөтбәдә хәтта сөйләшмә дип, әй дип әйтү дә җомга намазыңны җилгә очырганны белеп торабыз. Утырабыз да, хихылдаша-хихылдаша WhatsApp-тан, башта башка төрле мессенджерлардан шушылай язышып утыралар. Бу сөйләшүгә керә. Җомгаң очты, җилгә очты. Кеше алыш-биреш, ягънидер сату-алу мәсьәләсендә телефоннан эшләп утыра. Хәзер, хәзер дип монда мәчет эчендә кычкырып сөйләшеп шулай телефоннан йөри. Ул да тыелган, мәкрух. Шулай ук инде э, кирәкмәгән сүзләр сөйләп, көлешеп утыру да мәкрух. Ярай торган эшләрдән түгел. Моны да белергә кирәк. Шулай бу мәсьәләне бик нык сакларга тиешбез, чөнки әл-мәсаҗиду лилләһ, мәчетләр Аллаһы Тәгаләнеке. Анда Аллаһы Тәгаләдән башка нәрсә зикер ителми. Бернинди сияси, икътисади, бернинди көлке, уен, бер нәрсә булырга тиеш түгел, дөньяви нәрсә монда булырга тиеш түгел. Чөнки бу Аллаһы Тәгаләне белән Аллаһы Тәгалә белән аралаша торган, мөгамәләгә керә торган, Аллаһы Тәгалә белән бер мөнәсәбәткә керә торган урын мәчет. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең шушы кылган гамәл-гыйбадәтләребезне кабул итеп, ихластан кабул ит. Я Раббым, Риядан кабул итмә, Аллаһым, булган кимчелек, хата, ялгышлык, гөнаһларыбызны гафу ит. Я Раббым, шушы Рамазан айларын хәерлесе белән ахырына кадәр тотып бетереп, Синең ризалыгыңны табуыбызны насыйп әйлә. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.